Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Барлык мактауларыбыз бер Аллаһ субханаһу ва таалагә яңадан безгә шушылай итеп очрашырга насыйп әйләде һәм яңадан да Аллаһ Раббыбыз үзе турында, аның исемләре турында сөйләргә насыйп әйләгән өчен барлык мактауларыбыз бер аңар гына булса иде. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә гомеребезгә бәрәкәт биреп, яңадан дагын шушы очрашуларыбызны дәвамлы кылып, яңадан дагын күркәм вагазлар сөйләргә насыйп әйләсен. Бүген сөйлисе килгән исем ул да булса Аллаһ Раббыбызның тагы бер исемләрсе Әл-Кәрим һәм Әл-Акрам. Әл-Кәрим. Татар халкы ул сүзне белә. Безнең күпчелегебез, мәсәлән, исемнәре бар Габдул-Кәрим, яки Кәрим, яки Кәримулла. Андый исемнәр безнең халыкта киң таралган. Бу Кәрим исеме дәген бик күркәм бер исем булып тора. Аллаһның барлык исемнәре күркәм, ләкин киң мәгънә бирә торган. Аллаһ Раббыбыз безгә үзен таныта торган шундый мәгънәле исемнәрнең берсе. Кәрим гарәп телендә нинди мәгънә бирә? Чөнки һәрбер әйберне аңлар өчен мәгънәсенә төшенергә кирәк. Кәрим сүзе гарәп телендә бирә мисал өчен мәгънәсен аңлыйлар юмартлык мәгънәсендә. Кәрим дигән кеше юмарт була. Шул ук вакытта Кәрим сүзен кулланалар, әгәр дә ул кыйммәтле, кадерле әйбер булса. Мәсәлән, алмаз шикелле кыйммәтле ташларга Ахҗалул Кәриме дип атыйлар. Ягъни шундый кыйммәтле ташларны Кәрим дип атыйлар. Шулай ук гарәп телендә Кәрим гафу итүчән мәгънә бирә. Ягъни русчага тәрҗемә иткәндә великодушный дип әйтәләр. Ягъни киң күңелле. Ул кеше Кәрим була. Гафу итә белүче, хаталарны санаучы түгел, киресенчә кичерүче кешегә Кәрим дип атыйлар. Һәм гадәттә иң матур сыйфатларны үз иченә алган әйбергә Кәрим сүзен кулланыла. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз Коръәндә кайбер әйберләрне Кәрим дип атады. Гаршны Кәрим дип атады. Шулай ук Коръәнне Кәрим дип атады. Аларга иншалла аерым тукталырбыз. Сулейман алейхиссаламның хатын иннаху мин Сулейман ва иннаху бисмиллахир рахманир рахим. Уланы Белқис әйтте, миңа Кәрим хат килде, ягъни улы бөек хат килде диде. Анда ул Сулеймандан, ягъни уланы олылады. Шуңа күрә менә бу Кәрим сүзе шундый бөек мәгънәле бер сүз булып тора. Аллаһка килгәндә, шушы исем нинди мәгънә бирә? Галимнәр әйттеләр, Кәрим иң беренче юмарт. Аллаһ Раббыбыз юмарт. Икенчесе затлык һәм кыйммәтлек, ягъни бөек затны аңлата, бөеклеген аңлата. Һәм өченчесе гафу итүчән, кичерә белүчән. Мәсәлән, дуга кылганда дагы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан Гайша сорагас, кадер кичәсен белсәм нинди дуга кылым дигәч, Аллаһумма иннaka гафуун кәримун тухиббул гафва фаъфу анни. Эй Раббым Аллаһ, син гафу итүче, син юмарт, Кәрим, гафу итүчән, мине гафу ит. Аллаһка шушы исем белән мөрәҗәгать итү. Эй Раббым, син кичерүче, менә Аллаһны без әгәр дә танысак шушы исеме белән, Әл-Кәрим исеме белән танысак, хәзер менә иншалла бүген вагазыбызны шушы исемгә тукталабыз. Без аңлаячакбыз, нинди юмарт зат белән, нинди бөек зат белән без мөгамәлә итәбез. Коръән Кәримдә Кәрим сүзе күп кулланылмады. 3 урында гына Әл-Кәрим дип Аллаһ Раббыбыз үзен атады. Беренчесе Мөэминнәр сүрәсе 116-нчы аятта Фатаалаллахул маликул хак ла илаха илля хуа раббул аршил кәрим диде. Бу аятны Аллаһ Тәгалә куллана. Афахасибтум аннама халакнакум габаса ва аннакум илейна ла турҗагун дигән сүз ул башта әйтә. Сез уйлыйсызмы? Без сезне уйнап кына бу дөньяга бар иттек. Һәм безгә кире кайтмаячаксыз дип. Шулай дип уйлыйсызмы? Аннар Аллаһ әйтә. Фатаалаллах. Аллаһ бийек андый уеннан. Аллаһның заты бийек. Ла илаха илля ху ва хуа раббул аршил кәрим. Аллаһтан башка бийек зат юк. Ул бийек аршның Раббысы һәм үзен Әл-Кәрим дип атады. Менә шушында Аллаһ Раббыбыз шушы исемне кулланды. Шулай ук Намл сүрәсендә, Кырмыска сүрәсендә 40-нчы аятта "Ва ман шакара фа иннама яшкуру ли нафси, ва ман кафара фа инна рабби ганиюн кәрим." Кем шөкр итә, ул үзенә шөкр иткән була, чөнки без күпмегә шөкр итсәк тә файдабыз үзебезгә кайта. Кем күфрлек кыла, Аллаһ Раббыбыз бай һәм ул юмарт, бийек заттар дип әйтте. Кәрим диде яңадан да. Чөнки шөкр итеп Аллаһка рәхмәт әйтәбез икән, файдасы үзебезгә. Әгәр дәгән без иман китермәсәк, Аллаһны санамасак, Аллаһ безгә мохтаҗ түгел. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз үзен бай һәм Кәрим дип атады. Шулай ук Инфитар сүрәсенең 6-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхал инсану ма гаррака би раббикал кәрим." Аллаһ Раббыбыз кешегә мөрәҗәгать итә. Эй адәм баласы,
Бийек, юмарт Раббыңдан син нәрсәгә алдандың дип әйтә. Нәрсәгә син шайтанга буйсынып, нәрсәгә син алданып, ник син шушы бийек Раббыңа иман китермәдең? Нәрсә сине алдады дип әйтә Аллаһ Тәгалә һәм шушында үзен атый Раббул Әл-Кәрим диде. Юмарт Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ягъни монда Аллаһ Раббыбыз безгә мөрәҗәгать итә. Әл-Акрам исемен Аллаһ Тәгалә бер урында гына куллана. Ул да булса Алaq сүрәсендә Пәйгамбәребезгә иң беренче ингән аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иқра ва раббукал акрам." Укы, юмартларның да юмарты булган Раббың исеме белән укы диде. Акрам, ягъни яңадан да аны көчәйтеп биргән мәгънә, юмартның да юмарты мәгънәсендә әйтсәм була. Шуңа күрә менә Аллаһ Раббыбыз үзен атады. Хәзер без адәм балалары Аллаһ Раббыбызны Әл-Кәрим дип белгәч, ул юмартларның да юмарты, без аңар мөрәҗәгать итәбез. Һәрбер адәм баласы мохтаҗ. Кемгәдер мөрәҗәгать итәргә ул мохтаҗ. Ләкин бөтен мөрәҗәгать иткән кешедәген бөтен сине хаҗәтеңне үтәми. Ләкин син Аллаһны Әл-Кәрим дип белгәч, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, Аллаһ Раббыбыз дип әйтә, юмарт ди, һәм ул ояла ди. Әгәр дәген кеше кулын күтәреп сораса, аны буш кайтарырга дип әйтә. Аллаһ Раббыбыз ояла диде, кулынны күтәреп сораудан. Шуңа күрә менә хәзер мин санап китәсем килә, кайбер галимнәр шушы Аллаһның Әл-Кәрим дигән исемен атагач, сораганда Аллаһ Раббыбыз безгә ничек бирә? Без аңар мөрәҗәгать иткәч, һәм кем дип без аны таныйбыз? Нинди сыйфатларга ул ия? Шушыңар тукталасым килә. Менә шу кайбер Ибн Аль-Араби дигән ул Коръәнгә мәгънә биргән һәм Коръән хөкемнәренә мәгънә биргән галим, шул әйтә, Аллаһ дип әйтә. Кешегә әйбер бирә, ләкин ул аннан бер вакытта кайтарыр микән дип көтми. Безгә Аллаһ Раббыбыз сәламәтлек бирде, мал бирде, балалар бирде. Һәм бер кашан дагы Аллаһ Тәгалә бездән сорамый. Хәтта мәсәлән байларга закат бирүне талап итү ул безнең өчен, малларыбызны чистартыр өчен һәм якыннарыбызда яшәгән фақирләр, мискиннәргә Аллаһның малын бирер өчен генә. Шулай ук Аллаһ Раббыбыз бездән мал сорамый. Кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә килә, Аллаһ Раббыбыз әйтер ди, кутси хадистә килә, кыямәт көнендә җәһәннәмгә кергәндә әйтерләр, Аллаһ Раббыбыз әйтер аңар: "Эй адәм баласы, син бөтен дөнья байлыгы, хәтлек байлык булса, шуны биреп җәһәннәмнән кутылыр идеңме?" Ул әйтер: "Әйе, кутылыр идем" ди. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Эй адәм баласы, мин бит синнән күп әйбер сорамадым. Мин бит синнән күп әйбер сорамадым, фақат ла илаха иллаллаһ. Аллаһтан башка гыйбадат юк дип минем затымны танырга һәм фақат гыйбадат кылырга сорадым" ди. Мин бит синнән бер әйбер сорамадым. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безгә бирә. Менә без карасак, кешегә иң кирәкле әйберләрне Аллаһ хисапсыз бирә. Мисал өчен суларга һава, сулар өчен, шулай ук безгә кулланыр өчен су, аларны Аллаһ Тәгалә чикләмәде. Әйе, хәзер менә кеше үзе зыян китерү аркасында үз-үзенә кыса, чикли, ләкин Аллаһ аны безгә киңәйтеп бирде. Һәм кулланыр өчен бирде. Менә бу галимнәр әйттеләр, киң әйберне, мәсәлән, акыл, гыйлем алырга мөмкинчелек, бөтенесе дә Аллаһ биргән нигъмәтләр. Һәм ул аны безгә бирде, фақат нәрсә өчен? Аллаһ Раббыбызны танып, аңар гыйбадат кылуны таләп итә. Шулай ук Аллаһ Раббыбыз сәбәпсезлеген бирә. Ул бирүчән. Кеше сәбәбен кылмаса дагы, көтмәгәндә кайбер вакытта син сәбәбен дә кылмадың, ләкин сиңа ризык килә. Шулай бит, мәсәлән, уйламаганда Аллаһ Раббыбыз ризыгын бирә. Мәсәлән, син Аллаһтан сорар өчен ниндидер әйбергә мөрәҗәгать итәргә кирәк түгел. Мәсәлән, сиңа бер әйбер кирәк булса, кем ярдәм итер микән, бу кеше аша сорарга тырышасың. Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәрбезгә әйтте: "Ва иза саалака гибади анни фа инни қариб, уҗибу даъвата да'i иза да'ан, фальястаҗибу ли ва лию'мину би лa'аллахум яршудун" диде. Әгәр дә бәндәләрем минем турында сораса, әйт диде, мин якын диде. Аларның дугаларына җавап бирәм. Фальястаҗибу ли ва лию'мину би. Минем чакыруыма җавап бирсеннәр, иман китерсеннәр. Аллаһ Раббыбыз якын диде. Һәм Аллаһ Рабб тагы шушы Кәрим исемендән ул карап тормый. Иманлы кеше сорыймы аны, имансыз кеше сорыймы? Ва ман юҗибул муттарра иза да'a. Авырлыкка төшкән кешегә Аллаһтан башка кем җавап бирер? Нинди генә кеше булмасын. Менә мәсәлән, авырлыкка төшә, мәсәлән, кайбер кешеләр Аллаһны инкар итәләр. Ләкин авырлыкка төшкәч, барбыр күңелләре белән биектән көч, биектән ниндидер бер ярдәм сорыйлар. Алар мөрәҗәгать итәләр. Аллаһ Тәгалә аларга бирә. Һәм бу хакыйкать. Моны бер кешедән инкар итә алмый. Авыр чакта алар кая баралар? Фақат алар күктән ниндидер бер биек
көчкә мөрәҗәгать итәләр. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап бирүчән. Һәм шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзе бирә ниъмәтләрен. Һәм шуны үзе мактап та гына әйтә. Мисал өчен ул әйтә: "Инна ваҗаднаху сабиран яъмал абду иннаху авваб." Аюб алейхиссалам турында әйтә: "Без аны сабыр итеп таптык" ди. Сабыр итеп күрдек, бу минем хәерле изге бәндәм диде. Шуннан Җунайд исемле суфи бер галиме әйтә: "Субханалла" ди. Үзе бирде шушы сабырлыкны, шушы сыйфатны Аллаһ үзе бирде, һәм шушы бәндәне мактады дип әйтә. Әгәр дә безгә Аллаһ сабырлык бирмәсә, без сабыр итә алабызмы? Әгәр дә Аллаһ ярдәм итмәсә, без аны эшли алабызмы? Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз безгә тәүбә итәргә ниъмәт бирмәсә, без аны эшли алабызмы? Шуңа күрә без белергә тиешлебез, безнең хидаяткә килүебез Аллаһның рәхмәте. Пәйгамбәрбез янына килгәч, без иман китердек дип мактанган бәдәви гарәпләр, Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ла тамунну алей исламакум, балиллаху аллази хадакум лил иман." Аллаһка миннәт итеп әйтмәгез, ягъни без бит иман китердек дип мактанмагыз. Аллаһ сезгә хидаят бирде. Аллаһ китерде. Шул ук сүрәдә, мәсәлән, Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә башта хаббаба илейхимул имана ва зайянаху фи кулубихим ва карраха илейхимул куфра вал фусука вал гысян, мөэминнәргә әйтә, ул аларның күңелләренә иманны яраттырды һәм киресенчә күферлекне, явызлыкны күңелләренә начар итеп күрсәтте. Һәм аларны мактый: "Улайка хумур рашидун, фадлан миналлаһи ва ниъма." Аларны мактады, алар ди дөрес юлда булучылар, Аллаһның биргән ул ниъмәте диде. Ягъни монда әйтәсе килгән нәрсә, барлык ниъмәтләр Аллаһтан. Әле Аллаһ аны бирә һәм безне мактап күрсәтә: "Карагыз, нинди бәндә бу" дип. Кыямәт көнендә дәген без, мәсәлән, тырышабыз, ул безнең тырышлыгыбыз Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның биргән ниъмәте белән, шуннан Аллаһ Раббыбыз безне әле бик дәрәҗәләргә күтәрәчәк, үзенең җәннәтенә кертәчәк. Ягъни бу кайдан? Кайбер галимнәр әйтә, кеше әгәр дә тәүбә итә икән, шөкр итә икән, мисал өчен. Кайберләр әйтте, Аллаһның биргән ниъмәтенә шөкр итү, бу Аллаһның ниъмәте дип әйтә. Ягъни кеше гомер буе шөкр итәргә тиеш, һәм ул гомер буе шөкр итүендәген Аллаһ биргән ниъмәт. Аллаһ бирсә генә шөкр итә аласың. Шулай ук Аллаһ сиңа насыйп итсә тәүбәгә килә аласың. Шуңа мәсәлән бер кешедәген мәсәлән горурланмасын. Кайбер мусульманнар бар, дингә басалар, хидаяткә киләләр, масаеп инде зур җиңүче дип уйлыйлар, һәм башкаларга инде, булар исерекләр, булар беткәннәр дип, булар инде җәһәннәм әһелләре дип уйлыйлар. Юк. Безне Аллаһ китерде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне шушы хидаяткә бирмәсә, килә алмас идек. Шуңа күрә Ибн Сирин дигән зур табигый галим әйтә торган була, мин ди эттән дәген көлергә куркам, Аллаһ мине эткә әйләндерүдән куркам дип әйтә. Ягъни шуның өчен менә бу ниъмәт Аллаһтан икәнен без белергә тиешлебез. Менә бу Аллаһның бер Әл-Кәрим исеме, ул безгә бирә, һәм шул ук вакытта ул ярата һәм мактап тагын күрсәтә. Менә минем бәндәләрем, хакыйкатьтә ул үзе бирүче. Шушы ниъмәтләрне барсындагын Аллаһ Тәгалә үзе бирүчедер. Аллаһ Тәгаләнең бу инде үзе биргән ниъмәтне кешеләр шушылай итеп улылап алгач, Аллаһка рәхмәт әйтеп, монда инде Аллаһ Тәгалә сез әйттегез бит, сөенә дип әйме? Шуңа да сөенә торган булгандыр. Радио тыңлаучыларыбыз шуны аңласын, менә шушы мәсьәләләрнең асылына төшерергә тырышсыннар һәм бары тик яхшылык кылсаң, менә бары тик яхшы гамәлләр белән яшәсәң генә, әйләнә тирәдәгеләргә йомшак булсаң гына, Аллаһ Тәгалә сине ярата. Шулай бит инде һәм беренчесе инде билгеле Аллаһ Тәгаләгә итагать иткән рәвешле. Сүздә юк, чөнки пәйгамбәрбез бит әйтте: "Ярхаму ман фил арди ярхамукум ман фис сама." Җирдәгеләргә рәхимле булыгыз, күктә, биектә булучы Аллаһ Тәгалә сезгә рәхимле булыр. Һәм шулай ук "Ман лам яшкурун нас ла яшкурулла", кем кешеләргә шөкр итми, Аллаһка да ул шөкр итми дип инде, рәхмәтен әйтми. Шуңа күрә иң беренче менә шушы әйбер кеше үзе эшләргә тиеш. Һәм менә бу Аллаһ Раббыбызның Кәрим исемнәреннән Аллаһ юмарт дип әйтәбез бит. Кайбер кешеләр Аллаһка иман китермиләр, Аллаһны инкар итәләр, Аллаһка ышанмыйлар, ләкин аңа карамастан Аллаһ Тәгалә аларга бирә. Байлыкны бирә, бу дөнья байлыгын бирә, чөнки бу дөнья байлыгын Аллаһ каршында ул зур әйбер түгел. Менә кайберләре аның әйтә хәзрәт, менә тырышам ич, тырышкач була, менә мин тырышам, көне-төне эшлим, чабам, тегендә чабам, шәһәрләр арасында йөрим, әллә кемнәр белән илемтәгә керәм, шуның аркасында минем бар да диләр. Алар Коръәни Кәрим белән таныш булмасалар, Аллаһ Тәгаләгә итагать итмәсәләр, аларның үзләре уйлап чыгарып, үзләренең яшәү рәвешләреннән килгән акыллары бит инде бу тәҗрибәләре, әйме, менә андыйларын нәрсә көтә? Карун дигән кеше була бит, Муса галәйһиссалам кавымында. Һәм ул бик бай була, хәтта аның сандыкларын, ачкычларын беренче кеше күтәреп йөри торган була. Һәм ул бер кашында әйтми, миңа Аллаһ бирде дип, утитуһу мин илм диде. Мин үземнең гыйлемем белән, үземнең зиһенем белән шушы байлыкны
Таптым, эшләдем, булдырдым дип әйтте. Кешеләр янында горурланды, һәм Аллаһның шундый сәгате җитте, бу кеше җир астына кирип китте. Шуңа күрә кеше горурлана икән, тәкәбберләнә икән, Аллаһтан узып булмый. Әйе, Аллаһ сиңа бирергә мөмкин, ләкин ул мал Аллаһ Раббыбызныкы, һәм кызганычка каршы без инде хәзерге вакытта күрәбез, кайбер кешеләр байыйлар, коррупция белән дәге, яки нәрсә белән дәге, яки нәрсә белән ләгеп, үзләренең зыяннарына дучар булалар дип әйтәм. Барбер Аллаһка барачакбыз. Тәкәбберләнергә мөмкин. Менә шундый чираклар булды. Кайбер кеше әйтә, мәсәлән, мин булдырам, мин судка кирип тәген җир белән сезне тигезләячәкмен дип теге кайбер котырга берничә көннән соң машинасы каплана, һәм үзе җир белән тигез була. Бу дөньяда кеше үзен белергә тиешле. Аллаһ Раббыбыз каршында без кем? Кеше үзен белеп сөйләшергә тиешле. Шуңа күрә әле байлык булу гына, әле ул бийек дәрәҗә дигән сүз түгел. Пәйгамбәрбез аны тиккә генә әйтмәде, иң зур байлык ул күңел байлыгы диде. Һәм менә бу дөньяның биргән нигъмәтен Аллаһ Таала бирә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Таала Коръән Кәримдә әйтә: "Ва атакум мин кулли ма саалтуму ва ин та'удду ни'маталлаһи ла тухсуха." Һәм ул сезгә нәрсә генә сорасагыз да шуны бирде, аның нигъмәтләрен санап карасагыз, санап бетерә алмыйсыз ди. Безгә Аллаһ Раббыбыз бирә, һәм ул нигъмәтләрне без санап бетерә алмыйбыз. Без аны уйламыйбыз дагын. Менә безнең сәламәтлегебез ул нинди зур нигъмәт. Әгәр дә Аллаһ Таала шул сәламәтлегенне алса, әгәр дә сиңа шул сәламәтлек бирмәсә, бер аварияга очрапмы яки ничекме алса, кая барасың? Бер нәрсә эшли алмыйсың. Һәм ул байлыгы күп булып тагын, әгәр дә син аны куллана алмасаң, ләззәтен тапмасаң, ул байлыктан нинди файда? Байлык безнең дин карашыбызда иң бийек әйбер түгел, иң бийек максат түгел, һәм Аллаһ Таала үзе сөйгән кешегә дә, сөймәгән кешегә дә бирә. Ләкин иң зур нигъмәт, хидаят, гыйлем, дин гыйлемен Аллаһ Таала үзенең сөйгән бәндәләренә генә бирә. Дөнья байлыгы Аллаһ башында бу дөнья өчен, ә инде ахират байлыгы, күңел тынычлыгы Аллаһның сөйгән бәндәләренә. Кешеләр аңларга тиешле. Без күңел тынычлыгын таба алмыйбыз, әгәр дәген намаз укымасак. Әгәр дәген Аллаһка буйсынмасак, без аны таба алмыйбыз. Һәм моны Аллаһ кына бирүче. Яңадан дәвам итәбез Аллаһның шушы Кәрим исемендә. Галим әйтә инде, Аллаһ дип әйтә. Газапларга кадир булырга мөмкин, ләкин гафу итә. Аннан көләләр, мыскыл итәләр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез әйтте: "Ла асбара мин Аллаһ" диде. Аллаһтан да сабыр зат юк диде. Кайбер кеше Аллаһны улы бар дип әйтә, яки хатыны бар дип әйтә, яки юк дип әйтә, мәсәлән, инкар итә, ләкин Аллаһ аңа карамастан ризыгын биреп тора. Нигъмәтен биреп тора. Ул сабыр, һәм ул гафу итүчән. Аллаһ Субханаһу ва Таала бийек зат дип белгәч, нинди генә хаҗат булмасын, зурмы ул, кичкенәме ул, без Аллаһка мөрәҗәгать итәргә тиешлебез. Чөнки ул Кәрим. Аллаһны Әл-Кәрим дип белгәч, кайбер кеше уйларга мөмкин, Аллаһ бит бийек зат. Минем кичкенә генә хаҗатым бар. Мин аны Аллаһтан сорамыйм, башкадан сорыйм дип уйларга мөмкин. Аллаһ Тааляны борчымыйм бу вакытыга әйбер белән дибейме? Хәтта шундый риваят килә, Муса алейхиссалам шулай итеп әйтә, кичкенә әйберемдән сорамый дигәч, Аллаһ Тааля аңа әйтә: "Эй Муса ди, син хакыйкый булачаксың, хакыйкатькә ирешәсең, әгәр дә минем бөтен әйберне миннән сорасаң" дип әйтә. Шуңа күрә әйтә торган була, хәтта тузны дагын, туз кирәк булса, миннән сора ди. Шуңа борынгы галимнәр турында әйтәләр: "Өйдә туз бетсә, мин башта дуга кылып Аллаһтан сорыйм" ди. Ягъни бу нәрсәне аңлата? Ягъни өйдә "Я Раббым, туз бир әле" дип күктән төшер дип түгел, ләкин син башта Аллаһтан сорыйсың, аннан чыгып китәсең сәбәбен кылырга. Хәләл юл белән сәбәбен кылырга чыгып китәсең, һәм Аллаһ Тааля сиңа насыйп әйли. Шуңа мәсәлән, кайбер кеше дөрес аңламый, мәсәлән, тәкъдир мәсьәләсенә килгәндә дәген, кайбер кеше уйлый, мин эшләсәм тәкъдиремә каршы киләм дип. Ягъни бу дөньяда бер нәрсә эшләмәскә кирәк шикелле. Юк, тәкъдиргә каршы түгел. Безнең тәкъдиребез эшләүгә бәйле. Пәйгамбәрбез әйтте, саллаллаһу алейхи ва саллям, дару ишүдәген тәкъдирдән диде. Менә син авырдың, һәм син дәваламыйча утырырга мөмкин. Минем тәкъдиремгә ничек ясалган шулай була дип. Ләкин шул ук вакытта дәваланырга да мөмкин. Дәвалануында тәкъдирдән. Ягъни синең дару алып ишүендәген ул тәкъдирдән. Шуңа күрә менә дөрес итеп аңларга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны бер хадисендә зикр итә. Сез хакыйкый мөмин буласыз диде, әгәр дә кош шикелле булсагыз диде. Кош шикелле иртә белән ач карын белән чыгып китә, кичкә тулы карын белән әйләнеп кайта. Артыгын тиеп кайтмый, ләкин кайберләре агыны менә кошлар өчеп йөри бит инде. Бер нәрсә эшләмиләр, Аллаһ Таала ризыкландыра дип. Юк, монда хикмәт анда түгел. Хикмәт бу кош сәбәбен кыла. Уясында утырмый, балалар янында утырмый, ул чыгып китә, ризык эзли, ризык таба һәм алып кайтып үзенең балаларын ашата. Ягъни нәрсәне аңлата?
Ey Rabbim миңа ярдәм ит дип, бисмиллаһи тәвәккәлту галалла, ей Раббым сиңа тәвәккәлләдем дип өйдән чыгып кит. Ей Раббым миңа ризык кәсеп итәргә насыйп ит, халал акча алып кайтырга насыйп ит дип чыгып кит, сәбәбен кыл. Шуннан соң иншалла сиңа язылган әйбер булачак. Менә шушында мин сезгә инде бер ситрекне сорау бирәсем килә, хәзрәт. Ул да булса, менә даруларны искә төшердегез, шуңа күрә шул искә төшергәнегезгә күрә сорыйм инде мин аны. Даруларның төрлесе бар хәзер. Даруларның хикмәтләре бар, даруларның көчлеләре бар. Әгәр дә синең авыруың җиңелчә генә икән, җиңелчә дару белән хәл итеп була мәсьәләне. Әгәр дә авыруың көчлерәк икән, үзенчәлеклерәк икән, монда инде даруларның да үзенчәлеклесе, кыйммәтлесе һәм спирт нигезендә ясалганы, кайберләре аның наркотиклар нигезендә, шушындый матдәләр нигезендә ясалганнары, составында шулары булганы да бар бит. Менә монда нәрсә эшләргә кирәк, хәзрәт? Шул даруны кулланмаса кеше үлә. Безнең мәзһәбтә, мәсәлән, спирт, аракы нәҗис санала. Һәм бу дүрт мәзһәбтә инде. Нәҗис санала. Шуңа күрә галимнәр әйтте, аны асылда кулланырга ярамый. Ләкин, менә сез әйттегез, аны кулланмаса кеше үлә дип. Әгәр дә бүтән дару юк икән, шуңа күрә без кешегә әйтәбез, әгәр дә бу даруны алыштыручы башка андый харам матдәләр кушылмаган, мәсәлән, дуңгыз каны булырга мөмкин, яки хайван каныннан ясалган булырга мөмкин, бу нәҗис әйберләр, яки шулык спирт кушылган булырга мөмкин, бу нәҗис әйберләр кушыла икән, ул вакытта без әйтәбез, моны кулланырга ярамый. Иллә мәгәр синең авыруыңга башка дару юк икән, шушыны алыштыручы, шушы төрле генә дару булырга мөмкин, ул вакытта инде ад-дарурат тубихул махзурат дигән кагыйдә, ягъни зарури хәл булса, харам әйбердәгән рөхсәт ителә дигән кагыйдә белән ул вакытта галимнәр аны рөхсәт итәләр. Бу кагыйдә Коръәни Кәрим аркылы киләме, хәдисләр аркылы киләме, әллә инде мәсәл әйткән галимнәр шушындый фикерне үстен чыгарамы? Монда бит инде Аллаһ Тәала Коръәндә зикр итте аны. Туриртум алейх, әгәр дәген харам ризыкны санагач, дуңгыз ите турында санагач, иллә мәгәр зарури шартны зикр итте. Шушыңар таянып инде галимнәр әйттеләр, зарури вакытта рөхсәт ителә дип инде. Зарурат мәсьәләсен аңларга кирәк дөрес итеп, чөнки мәсәлән, кеше әзрәк кенә йөткереп тора, кара миңа бүтән дару юк дип, ала ярамый. Әйтик, исламда булган кешеләрнең, сез әйткәнчә, ул тамагы авырткан саен спирт эчкән кеше, ул инде анысы икенче мәсьәләнең. Алар турында сөйләмибез без. Без күңелләре чиста, ислам юлында булган, Аллаһ Тәгаләгә итагать иткән кешеләр турында сөйлибез, чын мөселманнар турында сөйлибез һәм аларның тормышына әгәр дә куркыныч ясаса, шушы даруны кулланмау куркыныч сала икән, спирт нигезендә ясалган, шулук наркотик составындагы әйберләр кергән дару булмаса, кешенең тормышына куркыныч сала икән, менә шушы чиракны гына карыйбыз без. Шул чиракта ярый инде. Шул чиракта ярый, чөнки менә бер вакытны багаз белән бер авылга баргач, әбиләрдә менә калган, менә ди настойка ясап бирделәр ди, спирттан да инде. Мин алар кагылырга да куркам ди. Аракыны харам икәнен белеп, шул әбине Аллаһның рәхмәте булсын, теге ниндидер авыру өченме шунда, ләкин мин алар кагылырга да куркам дип әйтте инде. Чөнки аның теге авыру аны хәтлек дәрәҗәдә түгел иде дип әйтәсем килә. Ләкин инде әйткәнемчә, әгәр дә инде үлемнән саклап кала торган очракларда ул вакытта инде рөхсәт ителә. Шуны аңларга кирәк, ислам дине җиңел дин. Әйе, ул катылайта, рәхәт вакытта, иркен вакытта үзенең катгый кагыйдәләре бар. Ләкин әгәр дә тән саклау, җан саклау булса, һәм шушы чиракларда җиңел әйтә. Харам азык ашарга да жарый, үлмәс өчен генә, исән калу өчен генә. Коръәни Кәримдә турыдан туры әйтелгән бит шул турыда. Шушы чираклар өчен инде ул. Без инде менә бу мисалларны карадык, сез әйттегез, Аллаһ Тәгалә шундый йомшак, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне бирергә дә әзер тора безгә. Шуңа күрә инде менә бу ягында карадык biz аның, шушы ситуацияны да карадык һәм сезнең җавабыгыз булсыннан да бүгенге көн өчен, бүгенге безнең кавым өчен һәм гомумән шушы яшәү рәвешендә ансыз булмый торгандыр ул. Аны кулланмыйчы, менә сез әйткән канунны кулланмыйчы, рөхсәт итә торган әйберне кулланмыйчы ярамый торгандыр, чөнки аның аерым очраклары бар дидек менә. Аллаһ Тәгаләнең юмартлыгы да шушында бит инде, сез әйткән юмартлык. Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга газапларга теләми. Безнең динебез асылда җиңел дин. Алдагы диннәр белән чагыштырганда Аллаһ Тәгалә күпкә җиңел әйтте. Әйе, шикләр бар, ләкин ул шикләрдәген, тыюлардагын кешегә үз файдасы өчен. Ник безгә Аллаһ Тәгалә аракыны тыйды? Чөнки ул акылны томалый, акылны бетерә. Шуңа күрә наркотиклар да тыелды. Тагы шул акыл өчен. Кеше үз-үзенә кул салу, яки башка кешене үтерү, бу инде кеше җанына хыянат кылу. Аллаһ Тәгаләнең малына кул сузу бит инде ул. Аллаһның мөлке. Шул ук вакытта башка төрле харам булган әйберләр, булар барсы дагын хакыйкый рәвештә без чын рәвештә шана алабыз, булар кешегә зыянлы әйберләр. Нәрсә безгә кушылган әйберләр? Намаз уку, ураза тоту, булар барсы дагын безгә кирәкле әйберләр, һәм без булар турында
алдагы вагазларыбызда сөйләдек. Намазның кирәклеге турында дагы, башка гыйбадәтләрнең кирәклеге турында без аны турында сөйләдек. Коръән дибез, әйемез, олы китап, изге китап дибез. Аллаһ Тәгалә Коръәнне дә Кәрим дип атады. Коръәни Кәрим. Монда нинди мәгънәсе алына бу очракта? Аллаһ Тәгалә Вакыйга сүрәсендә иннаху ла Коръәнун Кәрим диде. Хакыйкатьтә бу Кәрим Коръән диде. Ни өчен Аллаһ Тәгалә Коръәнне Кәрим диде? Моңар җавабны без тапшыруның башында әйтеп киттем, гарәп телендә Кәрим нинди сүздә кулланылар. Bütün күркәм, матурлык сыйфатларны җыйган әйбергә Кәрим дип атыйлар. Шуңа галимнәр инде әйткәндә, нәрсә өчен Аллаһ Тәгалә Коръәнне Кәрим дип атады? Кайберләр әйтте, чөнки монда bütün күркәм әхлак җыелган. Үзенә bütün күркәм әйберне җыйган китап булу аркасында Кәрим дип атады диде. Кайберләр әйтә, шушы Коръәнне өйрәнгән кеше, ятлаган кеше хөрмәтләнәчәк. Бу дөньяда да хөрмәтләнә, ахирәттә дә хөрмәтләнәчәк. Һәм ул Коръән мәхлук түгел, Аллаһның сүзе. Аны Аллаһ Тәгалә bütün әйберләрне бар иткән шикелле түгел, чөнки ул Аллаһның сүзе. Шуңа күрә менә шушы мәгънәләрне үз иченә җыю аркасында Аллаһ Тәгалә Коръәнне дәген Әл-Кәрим диде. Тагы без Коръәнгә игътибар итсәк, аны фақат шушы Коръәнне аңлаган кеше генә аңлый, аны өйрәнгән кеше аңлый. Менә шушы урында аерым басым ясыйсым килә. Менә яшьләр белән очрашкан булды. Дин өйрәнә башлый, әле Коръәнне әйбәтләп тә укый белми. Төрле тәрҗемәләр аша инде Коръәннең иченә кире бетмәкче була. Bütün әйберне аңламакчы була. Бу әле иртәрәк. Коръәнне әле гарәпчә җүнне башлы укый белми, тәҗвид белән укый белми, андагы bütün әйберне аңламакчы була. Анда мәгънәләрен аңлар өчен дә аның әсасе юк, ягъни фундаменты юк. Чөнки кимендә 1-2 еллык мәдрәсә гыйлемен алырга кирәк. Ягъни мин Коръәнне укып аңлама дип әйтмим, укырга, аңларга кирәк. Ләкин җентекләп рәвештә, чөнки кайберләре бик тирән кирип китәләр һәм инде ялгыш нәтиҗәләр чыгара башлыйлар. Монда инде игътибарлы булырга кирәк. Иң беренче кеше дини асылны алырга тиеш. Мәдрәсәгә кимендә 2 ел, мәсәлән, мәчетләр янында уку булса, гыйлем алырга кирәк. Өйдә генә китап укып гыйлем түгел, мәдрәсәгә барып, мәчетләрдә укулар оештырыла бит инде, мәсәлән, аерым программа белән, шул программада булган гыйлемне алырга, шуннан соң гына Коръәнне тутып төп мәгънәләренә төшенә башларга кирәк. Бу тапшыруларны закыйлар алып бару чорында шундый кешеләр белән дә очрашырга туры килә һәм сөйләшкәндә алар белән аңлашуы бик авыр. Кайберәүләр менә Коръәннең 1-2 сүрәсен укый, аның да сез әйткәнчә әле тәҗвиднеме укый, менә шуның белән инде хөкем итә башлый. Шуның белән хөкем итә, өйрәтә, бөтенесенә син тегеләй эшләмисең, син булай эшләмисең. Менә шуннан да сакланырга кирәктер. Шуннан да ничә җиллар, ничә катлар укып чыгылган инде Коръәнне, менә һаман укыйбыз, кич белән дә укыйбыз, төнне дә укыйбыз, иртә белән дә укыйбыз дигән шикелле. Укыган саен ниндидер хикмәт ачыла. Укыган саен аны үзеңчә ачасың. Без инде сез әйткәнчә менә гарәпчәсен Аллаһка шөкер укый беләбез, рәхәтләнеп укыйбыз. Бәйрәм ул безнең өчен рәхәтләнеп укыйсың. Әмма аның мәгънәсен аңлап бетермәгә сак булырга кирәк. Үзең өчен бу тулыймы? Менә үзең өчен укыйсың, мәгънәсен аңлыйсың, әмма инде үзең фәтва чыгарып кешеләрне өйрәтеп йөрүдән тыелырга кирәк. Менә мин радио тыңлаучыларыбызның кайберләренә менә шушы юнәлештә ничектер сабырлыклары булмаганнарга әйтәсем килә, исләренә төшерәсем килә. Аны 10 ел укыган кешеләрдә сак кына аңлата әле. Сабырлык белән төртеп түгел сиңа, менә монда белмисең, аңлатырга тырышып, менә шуны унмаска кирәген искәртәсем килгән радио тыңлаучыларыбызга. Менә монда әйтеп китәргә кирәк, безгә кайчан кешегә, мәсәлән, өйрәтергә ярый. Белгән әйберне. Менә кеше өйрәнә башлады, ул белә 5 вакыт намаз укырга кирәк икәнен. Аллаһка иман китергә кирәк икәнен. Фәрештәләргә, пәйгамбәрләргә, кыямәт көненә, Аллаһның китапларына иман китергә кирәкләрен белә, шуларны кешегә өйрәтсен, аңлатсын. Өйрәтсен дигәндә кайберәүләр йөзләрен боралар бит, менә әйме. Ул бер намаз укыды, инде ул башкаларга карамый да башлый. Теге кафир, тегесе тегендәй, тегесе мондый. Үзең башта шул дәрәҗәгә күтәрелеп биткәч кенә ул ничектер өйрәтергә ярыйдыр. Юк, менә мин әйтәсем килә, белмәгән әйберне өйрәтергә ярамый. Ләкин менә син беләсең икән, намаз укырга кирәклеген. Аны син кешеләргә аңлатырга тиешле. Ягъни чөнки безнең менә 40 фарыз дигән татар халкында бит инде иң кире таралган китапларның берсе 40 фарыз, шуның 37се намазга бәйле булса, шуның яңадан калган 3-е, шуның берсе яхшылыктан да начарлыктан тыю. Әмр бил маруф ва нахи анил мункар дип атала. Әгәр дә кеше намаз укый башлаган икән, ул үзен бәхетле хис итә һәм башкаларга да аны ирештергә тели. Ләкин әйткәнемчә, Коръән аятын бер җирдән укып, бу шулай дип белмичә, аерып алып ярамый, иллә мәгәр әгәр дәгән белмисең икән, сора, аңна, дөрес итеп аңлагансың икән, шул вакытта гына кешеләргә аңлат.
Инде белгән әйберне, мәсәлән, намазның кирәклеген беләсен, әһәмиятен беләсен, аны без бурычлы кешеләргә аңлатырга һәм кешеләр өчен сөйләп бирергә без тиешле. Чөнки бу һәр мөселманның бурычы. Башкаларга ирештерү, Аллаһ сүзен ирештерү һәр мөселманның бурычы булып тора. Кайбер яшьләргә дөресен әйттем инде. Яшьләргә аңлап бетермичә үзләре генә хөкем чыгару менә шуннан сак булырга кирәк. Чөнки аны ни өчен иңгән сәбәпләре дәгән бар, нәрсәгә кагылышлы икәнендә галимнәрнең сүзләре бар. Шушы әйберләргә игътибар итәргә кирәк. Теге кара мин укыдым дагын, шулай тиеш дип үзләренә хөкем итүдән сак булырга тиешле. Аннары менә бу Аллаһ Раббыбызның исеме турында сөйләгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисенә туктыйсым килә. Гадәттә ул хадисне китерәләр. Аллаһ Раббыбызның Коръан аятында, Фуркан сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Илля ман таба ва амана ва амила салихан фа улаика юбаддилуллаһу сайyiатихим хасанат ва кана Аллаһу гафурар рахима." Аллаһ Тәгалә әгәр дә кешеләр хаталансалар, зина кылсалар, кеше үтерсәләр, мәсәлән, хаталар кылалар икән, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр дә тәүбә итсәләр һәм изге гамәл кылсалар, аларның начар гамәлләрен изгегә үзгәртермен" дип әйтә. Кайбер кешеләргә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә шундый зур нигъмәт бирәчәк, һәм аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Җәһәннәмдән иң ахырда чыккан кеше, җәннәткә иң ахырдан кергән кеше була инде ул, җәһәннәмдән дә иң ахырдан чыга. Чыгу рөхсәте алган кеше инде бу, әйме? Чыгу мөмкинлеге. Гынаһларын күрсәтерләр ди яңадан. Бу шуны хәле куркыр ди. Шуны хәле куркыр, әле бит моның зур гынаһлары бар. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтер: "Моның гынаһларын изге гамәлгә әйләндерегез" дип. Тегенең гынаһлары изгелеккә әйләнә, һәм теге кеше әйтә: "Минем әле башкалары да бар бит" дип әле әйтеп куйыр, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы хадисны зикр иткәндә елмаеп куя инде. Ягъни теге кешенең кече гынаһлары изгелеккә әйләнде, һәм әле шушы Аллаһның зур ниғмәтен күргәч, менә бу Кәрим дигән, ягъни Аллаһ Раббыбызның ниғмәтен күргәч, теге кеше әйтер: "Минем бит әле башкасы да бар бит" дип инде. Чөнки ул курыкты, ләкин Аллаһ Тәгалә аны рәхимләде. Һәм без күрәбез, менә мәсәлән, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында әйтте: "Аллаһ Тәгалә мөэминнәрне үзе яшерер" диде. Һәм әйтер: "Әй адәм баласы, син бит шуны эшләдең, шуны эшләдең, шуны эшләдең. Аның гынаһларын санап чыгыр." Шуннан соң теге кеше: "Әй, биттем инде. Әле бу җәһәннәмгә кергән кеше түгел. Бу ард дип атала. Ягъни моның гынаһларын күрсәтер, биттем инде" дигәндә, Аллаһ Тәгалә әйтер: "Мин аны сиңа бу дөньяда яшергән идем. Бүген мин аны гафу итәм." Шулай итеп ул аны җәннәткә әһле итер ди. Һәм башка төрле хадисләр. Тагы бер тукталыйк, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул ук ахыргы җәннәткә кергән кеше турында икенче төрле рәвештә китерә. Ул кеше чыгыр җәһәннәмдән. Башта йөзе белән юнәлеп торыр җәһәннәм ягына һәм әйтер: "Я Раббым Аллаһ, йөземне юнәлтсәң иде, борсам иде җәһәннәмдән." Аллаһ Тәгалә әйтер: "Бүтән әйбер сорамыйсыңмы?" Тегесе әйтер: "Юк, бүтән әйбер сорамыйм." Шуннан соң ант итер һәм Аллаһ Тәгалә йөзен җәһәннәмдән юнәлтер башка якка. Кире якка борылса, ул анда бер матур агач күрер. Әзрәк торганнан соң әйтер: "Я Раббым Аллаһ, шушы агач янына китерсәң иде мине." Аллаһ Тәгалә әйтер: "Әй адәм баласы, син бит миннән бер әйбер бүтән сорамыйм дип вәгъдә иттең. Ник вәгъдәңдә тормыйсың?" Тегесе үкенер: "Әй Раббым, бүтән бер әйбер дә сорамыйм, шушы агач күләгәсенә якынайым" дип. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә аңа рөхсәт итер. Менә монда без әйттек, Аллаһның Малики Йомиддин дигән мәгънә биргәндә, кыямәт көненең патшасы, кыямәт көнендә бер адымда гына атлый алмыйбыз Аллаһның рөхсәтеннән башка. Бу кешедән китереп йөгереп китер иде, юк. Кыямәт көнендә алай дип йөреп булмый. Без бу дөньяда йөрибез, ләкин ахирәттә Аллаһ кушкач гына йөрибез без. Аллаһ кушкач гына сөйләшәбез, җәннәткә кергәнче дип әйтәм инде. Җәннәткә кергәч Аллаһ Тәгалә безгә бирәчәк. Бу кеше әле җәннәткә кергән. Шуннан соң бу агач янына килер. Тегендә тагы дагын матуррак агачны күрер. Әзрәк торыр, Аллаһтан сорар: "Әй Раббым, шушы агач янына якынайт." Аллаһ Тәгалә әйтер: "Әй адәм баласы, син бит вәгъдә иттең, син бит сүз бирдең. Ник син сүзендә тормыйсың?" Тегесе ялыр, ләкин әйтер: "Әй Раббым Аллаһ, кичер, җибәрче шул агач янына." Аллаһ Тәгалә рөхсәт итер. Ул агач янына кирсә, әзрәк торгач, караса, җәннәт капкаларын күрер. Һәм Аллаһтан сорар: "Я Раббым Аллаһ, шушы җәннәт капкасы янына килим" дип. Тагы Аллаһ Тәгалә аңа кабатлаячак. Һәм Аллаһның рәхмәте белән җәннәт капкасы янына килә. Әсрәк торганнан соң: "Әй Раббым Аллаһ, җәннәткә кертсәң иде мине." Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтер: "Әй адәм баласы, ник син сүз бирмәдеңме?" Шушы сүзләрне кабатлаячак һәм Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Кер" дип әйтәчәк. Кер җәннәткә. Һәм әйтәчәк: "Сиңа бу дөньядагы шикелле 10 тапкырга күбрәк ниғмәт." Ягъни бу дөнья хәтлек ниғмәт
аннан 10 тапкырга күбрәк сиңа нигъмәт булачак ди. Шуннан соң тегесе әйтер: "Атастахзу би я Рабб, мола син миннән көләсеңме әллә?" Ягъни кеше бер нәрсәгә өметләнмәде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Юк" дип әйтә. Менә сиңа шул һәм 10 тапкырга күбрәк дөнья хатлык һәм аннан 10 тапкырга күбрәк нигъмәтне ал дип, һәм теге кеше иң ахырдан кергән кеше җәннәткә уйлаячак: "Мин иң бәхетле кеше, мин иң беренче җәннәткә кердем", ягъни иң бәхетле кеше дип үзен уйлаячактыр диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Булар барысы дагын менә шушы Аллаһ Раббыбызның юмартлыгын аңлата. Шуңа күрә, әгәр дә кеше күңелен авырлыкка төшә икән, ул бу дөньяда рәхәт күрмәде. Кайбер гаиләләр бар, ире белән тынычлыкта тора алмый, ире исерек, яки кайбер ир тилмерә хатыны белән, яки төрле авырлыклар белән, яки төрле авырулар белән бу дөньяда тилмереп яшиләр. Аңа карамастан әле алар намаздагын укымыйлар. Ахиратләрендәген яхшыртмыйлар, ахиратләрендәген кайгыртмыйлар. Менә шул кешеләргә әйтәсем килә: ахиратны кайгыртсак идек. Менә сезнең сөйләгәннәрдән чыгып, Пәйгамбәребезнең хәдисләрен китердегез, матур кыйсса китердегез. Дим, шуннан да Аллаһ Тәгалә кичерүче, Аллаһ Тәгалә өметләндерүче һәм Аллаһ Тәгалә бирүче дип. Уйларга мөмкин, менә сез әйткән намазда түгелләр. Менә сезнең сүзләрегезгә караганда, әгәр дә кеше аның башын белмәсә һәм ахырын белмәсә, шушы кыйссаны уйлап куярга мөмкин. Аллаһ Тәгалә ахыр сиктә безне кичерә икән, ахыр сиктә инде безне алып бара икән, җәннәтләрнең капкасын ача икән һәм бәхетле ахират көтә икән безне дип та уйлап куярга мөмкин. Шулай булгач, бу дөньяда типтереп яши инде җәмәгать дип әйтеп куйса. Шуңа күрә менә бу сүземне мөрәҗәгать итәсем килә шундый кешеләргә. Зикр иткән аятта дагы: "Илля мен амана ва гамилас салиха" диде. Тәүбә иткән, иман китергән, изге гамәл кылган диде. Һәм Коръәндә һәрбер җирдә килә: иман китергән, изге гамәл кылган. Һәм бу чыккан кешеләрдәге күңелләрендә тузан бер тәһәр иман, ягъни иман дигән нәрсә, иман китерү. Шуңа әйтәсем килә, ягъни бу дөньяда кеше үзен авырлыклар белән яшәгән кешеләргә, ягъни бу дөньясы инде оешмады, бу дөньясында авырлык кичерде һәм ахираты турында дагы кайгыртмыйлар. Биттек инде дип уйлыйлар, ләкин мен әйтәсем килә шушы иң беренче ахираты турында кайгыртмаган кешеләргә: кайгыртыйк ахиратны, уйланыйк ахират турында. Әгәр дә без тәүбә итәбез икән, менә бу сүзләр килде тәүбә итүче кешеләргә: "Эй Раббым, кичерче мине. Эй Раббым, мин күп гынах кылдым, кичерче мине" дип тәүбә итәбез икән, Аллаһ безне кабул итә. Bütün günahlarını sızıp taşlый һәм сиңа ахиратны мәңгелек җәннәт вәгъдә итә. Шул ук вакытта кайбер кешеләрне вагызларда сөйлисен, мәҗлесләрдә сөйлисен: "Эй, без биттек инде" диләр. "Безгә җәһәннәм инде" диләр. Юк, мин әйтәм, битмәдегез. Юк, җәһәннәм түгел, ләкин төзәлегез. Тәүбәгә килегез. Менә бүген: "Эй Раббым, кичер мине, мин хаталандым, мин белмәдем, мин хаталанып эшләдем гөнаһларымны" дип әйтегез һәм сәҗдәгә китегез. Тиздәнегез дә: "Эй Раббым, хидият бирче, эй Раббым, туры юл күрсәтче" дип сорагыз, Аллаһ Тәгалә бирә. Иң беренче кеше күңеленнән сорасын. Туры юлны күрсәт дип сорасын. Аннары кеше күңеленә Аллаһ Тәгалә сала икән, ул кеше һичшиксез намазга баса. Шуңа күрә кайберләре: "Эй, намаз укырга кирәк инде" дип йөриләр, ләкин басмыйлар. Басырга кирәк. Беренче адымны башларга кирәк. Аллаһ аны ярата. Хәтта мәшһүр хадис, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: Аллаһ Тәгалә шуны хәтлек каты шатлана бәндәсе тәүбә иткәненә, хәтта бер кеше шүлдә үзенең диясен югалтып, инде бер җиргә үләм инде дип ятканда, шушы диясе кире хуҗасын эзләп табып килә һәм тегесе шартлыгыннан: "Эй Раббым, син минем кулым, мин син Раббым" дип саташып әйтә. Шуны хәтлек каты шатлана. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: Аллаһ Тәгалә ул кешедән дәген катырак шатлана, әгәр дәген аның бәндәләре аңар килсәләр ди. Аллаһ бездән күбәйбер сорамый. Менә без санап киттек бүгенге вагазыбызда. Аллаһ юмарт. Аллаһ bütün күркәм сыйфатларны үз эченә җыйган зат безне җәннәткә итүебезне тели. Безне бу дөньяда да бәхетле булуыбызны тели, бу дөньяда дагы, ахиратта дагы мәңгелек бәхеттә һәм җәннәттә булуыбызны тели. Шул ук вакытта Аллаһның хикмәте белән ул безне көчләми, ул безне мәҗбүрләми. Чөнки ул безгә акыл бирде, уйлану фикер бирде. Шуңа күрә һәрберебез үзебездә көч табып Аллаһка якынайырга тиешлебез. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, менә бу безнең әйткән вагазларыбыз, Раббыбыз турында сөйләгән сүзләребез әрәмгә китмәсә иде. Кыямәт көнендә Аллаһ бездән сораячак: "Эй бәндәм, сиңа ирештермәделәрмени? Сиңа аңлатмадылармыни?" Менә шул вакытта без ничек җавап бирәбез? Шуңа күрә менә шушы сорауга әзер булыйк. Аллаһ бездән сораса, без бит белдек, Аллаһның гыйбадәт кылуында кирәклеген белдек, гамәл кылуында кирәклеген белдек.
гамәл кылмадык. Шушы сорауга җавапны әзерләсәк идек. Кайчан әзерли алабыз? Әгәр дигән гамәл кылсак, эй Раббым, мин гамәл кылдым, мин сәҗдә кылдым, мин сиңа намаз укыдым дип әйтсәк, менә без иң бәхетле кеше булыр идек. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безнең сөйләгән сүзләребезне, вагызларыбызны кабул итеп, һәм шуңар кыямәт көнендә әҗр-савапларын язса иде.